29 июльдә Орчада зур тантана булды. Габдулла Тукай исемендәге рухи мәгърифәт үзәге ачылды. Орча тарихлы зур район, халкыбыз да бик тырыш, эшләребез дә мактаулы. Шуларның берсе рухи мәгърифәт үзәге төзелү. Бүгенге тантаналы чарага килүчеләрнең һәрберсе бу бина төзелешенә үзеннән өлеш кертергә тырышкан. Аларның һәрберсенә һәм төзүчеләргә зур рәхмәт, диде район башлыгы Илшат Нуриев бәйрәмне ачып. Хөрмәтле килгән кунакларыбыз, барыгызны шушы Орча җирлегендә күрүебезгә бик шатбыз. Орча районы изле район, тарихлы район, зур район. Безнең бу көндә эшли торган эшләребез дә бик зур. Республика икмәгенә иң күп өлеш кертә торган район Орча районы бүгенге көндә. Сөт җитештерү буенча без республикада 6нчы урында бүгенге көндә. Һәм шуңа күрә халкыбыз бик тырышып эшли. Орча районында үстерелгән, республикада үстерелгән һәр 3нче бәрәңге Орча районында игелә. Шуңа күрә безнең бу эшли торган эшләребез зур, бик күп эшләр барганын, шәһәребезнең ничек үзгәргән, районыбызның ничек үзгәргән һәрберегез күрәсез. Көннән-көн тормышыбыз рәтләнә, алга барабыз. Һәм әлбәттә инде менә бүген рухи мәгърифәт үзәге дә сафка баса безнең. Минем инде шул күңел рәхмәтләремне әйтәсем килә Әмир хәзрәт сезгә, башлап йөрүче буларак, Станай сезгә менә шушылай итеп иң зур ярдәм күрсәттегез. Монда утырган һәр кемгә күп үзеннән өлеш керткән, бик күп кешеләр өлешләр кертте монда. Әлбәттә безнең төзүчеләребезгә Рафаэль Гамис сезгә бик зур рәхмәт. Менә шушылай итеп матур итеп ил төкерсә күл була ди. Шулай бергәләп матур итеп салып чыктык һәм бергә ачарга да җыелдык. Әлбәттә шушында булган шушы рухи мәгърифәт үзәге халкыбызга, үзебезгә хезмәт итсен, игелекле булсын. Диннең беркемдән начарлыкка алып барганы юк. Әле аның кадәренә төшенеп җитә алмыйбыз, диде Җәлил хәзрәт Фазлыев. Әмир хәзрәт Миннамуллинга да зур рәхмәт. Әле генә нигез ташы салу чарасына кайткан, шунда дуга укыган идем. Менә бүген ачылу тантанасында да катнашу насыйп булды. Мәдрәсә кеше күңеленә үтеп керсен иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала хайри халқи Мухаммадин ва ала алихи ва асхабихи аҗмаин. Азизли кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Иң беренче үземне, аннары сезне бүгенге шушы зур бәйрәм белән тәбрик итәм. Менә бу искиткеч зур бәйрәм, әле без аның кадеренә төшенеп тә бетә алмыйбыз. Шундый заман бар иде, кашап-кыса гына укыдык, кашап-кыса гына хәрефләр өйрәндек, кашап-кыса Коръан укыдык. Һәм инде менә мәчетләребез аякка баса башлады. Менә Орчада да мәчет тә юк иде, мәдрәсә дә юк иде. Әмма 90нчы елларда Габдулла абзый белән Наҗияб балаларны хәтерләүчеләр бардыр әле монда. Килеп шушында өйләрдә дәрес бирделәр. Менә аларның да рухлары шат булсын, алар да бүген сөенеп ясалардыр. Куркып кына башлаган эш, буның өчен зур сөенеч, зур бәйрәм. Менә бөтен мәчетләребездә дә кайсыдыр яңгырма ясый, кайсыдыр мәдрәсә ясый, кайсыдыр авыз ачарга дип зал ясый. Инде район үзәкләрендә менә шундый бик күркәм, матур мәгърифәт үзәкләре ачыла. Бу нәрсә дигән сүз? Бу без алга барабыз дигән сүз. Менә шушы Габдулла абзыйларның, Наҗияб байларның, менә шушы мәчетне башлап биргән Заһирдин хәзрәтләрнең, шушында күпмедер хезмәт куйган Илдус хәзрәтнең, менә Илгизәр абыйлар, менә ул эшләре дәвам итә дигән сүз. Аларның да рухлары шат булсын. Бүген сөйләгән сүзләребез аларның рухына дуга булып ирешсен. Менә алар сөенеп ятадыр. Әмир хәзрәт сиңа да бик зур рәхмәт. Менә шушы алып китеп матур гына иттереп дәвам иткән өчен. Инде мәчетләрнең дә уку йортларында төрлесен күргән бар. Аның 10 ел төзелгәне дә бар, 1 елда төзелгәне дә бар. Менә монысын инде берсен мөгъҗиза булды. Мен фундамент чокырында кашан гына мин теге Ибраһим галәйһиссәлам, Исмәгыйль галәйһиссәламның дугасын укыган идем. Инде шушы хәерле булсын. Үзебезне, бездән соңгы буыннарны намаз укучылардан кыл дип, менә Аллаһка шөкер. Аллаһ Тәгалә ачылу тантанасында да катнашырга насыйп булсын булды. Биредә сыйныф бүлмәләре, утырышлар залы, ашханә, китапханә, ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен тәһарәтханәләр бар. Бүлмәләр кирәкле җиһазлар белән тәэмин ителгән. Барысы да заманча. Үзәк районыбыз халкына гыйлем таратуда озак еллар хезмәт итсен иде, дигән теләктә калабыз, диде район мөхтәсибе Әмир хәзрәт Миннамуллин. Раббimiz Азza ва Җалләгә сансыз хәмдә сәнәләребез, хәмдә шөкраннарыбыз булса иде.
Hem de ana incisi bulan peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ga sonsuz salavatlarımız hem her türlü izgidallarımız var bir işseydi. Hürmetli İlşad Gülfatullah, hürmetli Mavil Hazret, hürmetli Hazretlerimiz, muallimlerimiz, hem muallimelerimiz, din kardeşlerim, konaklarımız, sizin dinimizdeki bu en kökem selam ile selamlarga ruhsat etiniz. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, bereketi her birinizin üzerine bulsun inşallah. Allah hem de kimler kıyamet gününe ışanır, namazların okur, zekatların dülerler ise Allah Teala onlarga jingillik verir deb aytilar. Hem özüne hidayetin verir deb aytilar. Bir kissa bir vaqtda bize Müfti Hazretlerimiz anlatgan edi. Qara Gümrük isimli bir yerde İstanbul'da Hüseyin Üçbaş isimli bir Avliyallah Allah'a yakın bulgan bir bende bulan. Hem bu bik akşamı jiyatırgan bula. Hem hatta ki buna paralı hocam. Akşalı kişi deyip aytganda, deyip aytadirgan bulalar. Hem bilgili bir vakit uza. Hem bu Hüseyin Üçbaş efendi qari nerse kerak bu jirlikka. Qari o vakitine göre musafirhane kerak. Musafirhane saldıralar. Bilgili bir vakit uza, qari nerse kerak, bunda medrese kerak. O medrese saldıra. Bilgili bir vakit uza, nerse bu jirlikka kerak, o qari meşit kerak. Hem meşit saldıra. Hem bitinde bana kurgan kişiler bunun yanındakiler de aytalar, ya Hüseyin Üçbaş efendi, sen bir akşa yarataydın, ziyadırın ol akşana deyip aytayım. Nerse buldu? Hem Hüseyin Üçbaş efendi ayta, min di, ul malımını di, jidim di, Allah rizalığı için jidim di. Hem min ul malımını mena şuşa meşit saldırıp, min ul malımını medrese saldırıp, ul malımını musafirhane, yani halka hizmet kılsın için saldırıp, kıyamet gününe kilesi turmuşuma min anı jiberdim dip ayta. Уртак көч, зур тырышлык белән сафка баскан бу бина халкыбызга дини гыйлем таратуда озак хезмәт итсен иде.